Набиева Насиха Факиловна, Вахит мәдәният йортында директор булып эшлим. 16 ел. Мен 2007 елда эшкә кердем. Ул вакытта мен иске клубка килгән идем. Иске клубта икенче төрле инде эшләргә, менә безнең 13 елда, 22 февралендә 13 елның яңа мәдәният йорты ачылды. Безнең бу мәдәният йорты ачылгач, безгә бик күп кунаклар килделәр. Без татар конгрессы кунакларында каршы алдык. Аннары безнең моңлы тамчы фольклор ансамбльләре җыелды. Республика буенча безнең Вахит мәдәният йортына. Менә балкыш фестивальләре, нинди генә зур чаралар булса да, безнең шушында Вахит мәдәният йортында үтә. Менә безнең Ноза ансамблен сез күреп киттегез. Безнең ул ансамбльдә башта без өлкәннәр белән оештырган идек. Өлкәннәребез хәзер авырту сәбәпле таралышып, яңа ансамбль оештырдык. Безнең бу ансамбль 10 кешедән тора. Менә без Ноза дигән исем бирдек ансамбльгә. Без бу ансамбль белән республика буенча үткән чараларда да катнашабыз. Татарстан буенча үткән чараларда да катнашабыз.